Мен Sabahın jurnalı haberçisi Feride. Sizni tabiatning әлі biz bilmagan sirlarin oshirg'a chaqiram. Мен tünle yıldızlı көкне күзәтергә яратам. Yıldız atılgan sayın tilek tilим. Kızık, o yıldızlar yanına barıp jitip bulam iken, bir yılı bütün tileklerini turmuşka aşırır idin. Ник büyük durasın Alsi Feride? İsem güzel inatına. Men mында plan kuram әле. Yıldızlarga barırga jinam. Әйе шул, ояз төннәрне йолдыз атылу күренеше яки метеоритлар күпләрнең игътибарын җәлеп итә. Demek atılgan yıldızlar o jirge kilip jitmegen meteoritlar. Meteorit bizning planetaga düşse, boş bittimi? Şartlaybızmı? Qo'rqma Feride, barысы da yaxshi bo'lar. Menga qadar yerda bek ko'p meteoritlar topilgan edi. Meni ig'tibor et. Bu bit temir taşlar. Meteoritlar tosh, temir ham toshli temirli bo'lalar. Ham ular negizda temirdan ham nikeldan turalar. Tatarstan'a meteorit düşkeni var mı iken? Әйе, Татарстан Республикасында 4 meteorit табылган. Аның иң зурысы 1937 елда Мөслим районына төшкән. Бу метеоритның иң зур кисәге 54 килолы. Кырда эшләүче Мәүлидә Бәдриева янына төшкән һәм шартлау дулкыны аны 5 метр ераклыкка ташлаган. Безнең музейда шул метеоритның 27 килолы кисәген күрергә мөмкин. Куркыныч икән ул. Йылдыз атылу, башыңа метеорит төшүе бар. Астероидлар, кометалар, метеоритлар Кояш системасының кече җисемнәр комплексын тәшкил итә. Фәриде, сиңа ий эше. Икенче юлы килгәндә бу җисемнәр бер-берсе белән нинди яклары белән аерыла, шуны сөйләрсең, яме? Дуслар, сос, миңа ярдәм кирәк. Бу җавапны комментарийга язып җибәрегез. Зинһар. Бүгенге мин сезнең белән сау булашам. Татарстанның табигаты тарихы музейына килегез. Sabahın jurnalын укыгыз. Пока-пока.